Bilimge hem tatulukka yol şuşundan başlana. Adımlar Aqtaныш Күп тілді білім беру мәктәбі. Бүгін ул бүтін республикадан қунақлар қошылады. Ул әлігі мәктәпләр шілтерін бұлдырға тәқдим еткен Ментимир Шаймиев һәм бу тәқдимні хуплап шыққан Рүстәм Миңнеханов катнашында ашылды. Мында гимназия бек матур эшләп килә. Бу комплекста, Адымнар комплексында республика өчен үрнәк булыр дип ышанып калабыз. Бу безнең 4нче мәктәп. Барсы 6 мәктәп каралган әле бу якын елларда. Шуңа күрә бу үзе бер бәхет дип әйтер идем. Aqtaныштагысы 462 урынга исәпләнгән уку татар, рус, инглиз телләрендә алып барылачак, 5нче сыйныфтан гарәп теле дә керә башлый. Гуманитария һәм технология төп юнәлешләр итеп алынган. Такой шикарный подарок детям. Мондый мәктәпләрне Англиядә күргән бар, ләкин алар авылда түгел, шәһәрләрдә төзелә. Онда түләүле әле, монда бушлай, бер дигән шартлар. Районыбыз татар дөньясына бик күп шәхесләр биргән. Миңтимир Шәриповичне биргән, Альфия Абзалованы биргән. Бу процесс бүгенге көндә дә дәвам итә. Янәшәдәге гимназиядә башлангычлар укыячак, яңасында 5нче сыйныфтан. Цифрлы лабораторияләр, остахана, спорт һәм хореография залы, мәгълүмати үзәк, типография, фото, медиа студия, мультипликация, робототехника, IT әзерлек, аш-су, тегү күнекмәләренә өйрәтәчәкләр. Әле эшенә кирип караган юк, бик крәсә килә, нык интересны, нинди микән эштән. Буласым килә, минем переводчик. Мин бик нык телләрне яратам. Авыллардан да укыйлар, чит районнардан да укыйлар һәм чит төбәкләрдән дә. Гимназиядә Шаян ТВ каналы беренче TikTok фабрикасында тәкъдим итте. Аның эшчәнлеге бөтен дөнья татар балалары өчен махсус контент ярдәмендә татар телен һәм мәдәниятен өйрәнер өчен мөмкинлек тудыра. Рөстәм Миңнеханов яшь блогерларны хуплый. Безнең Шаян ТВ филиалы монда уңышлы гына эшләп килә һәм безнең 1 августан Шаян ТВда Шаян ТВ фабрикасы, TikTok фабрикасы ачылды. Без монда телевизионный блогерлар белән бергә эшлибез. Бала авылда укыймы, шәһәрдәме мөһим түгел. Заманча мәгариф һәр укучы өчен киң мөмкинлекләр тудырырга тиеш. Бу хакта инде укытучыларның август киңәшмәсендә сөйләштеләр. Балалар бакчасыннан башлар. Бүген урыннар белән тәэмин итү 94%. Соңгы 2 елда 12 мең урынга 58 бакча төзелә. Быел республикада 7 мәктәп кулланышка тапшырылачак, 2 миллиард сумлык ремонт башкарыла. Билем сыйфатына килгәндә 100 балл җыючылар арткан, 257 бала. Бу күрсәткеч буенча республика илдә беренче бишлеккә керә. Медальгә тәмамлаучылар да күбәя. Шул ук вакытта Мөслим, Буа, Кайбыш, Сарманда алар үз статусын раслый алмый, 40 бала гомумән аттестат алмаган. Минималь балл җыя алмаучыларның күбесе Әлки районында. Необходимо обратить серьезное внимание на объективность оценивания учебных достижений учащихся. Балаларның белем дәрәҗәсен дөрес бәяләү кирәк. Медалистлар күп булсын дип билгене ясалма арттыруга юл куярга ярамый. Сыйфат буенча төбәкләр рейтингында Татарстан 22нче. Бу билгене объектив куймауга бәйле. Быел күп кенә өстенлекле мәсьәләләрдә хәл ителүен әйтә министр. 2022 елның 1 сентябрендә яңартылган башлангыч һәм төп гомуми белем бирү стандартлары гамәлгә керәчәк. Стандартларда өйрәнү өчен мәҗбүри булган туган тел һәм әдәбият предметлар көзенә Россия Федерациясе Республикасы дәүләт телен өйрәнү кертелгән. Президент министрга норматив мәсьәләләр буенча федераль үзәк белән эшне дәвам итү кирәклеген ассызыклый. Шулай ук туган телдәге дәреслекләрне әзерләү һәм алар буенча укыта башлау кирәклеген әйтә. Шул исәптән федераль исемлеккә кертү буенча Рөстәм Миңнеханов район башлыкларына да мөрәҗәгать итте. Ул алардан туган телендә белем һәм тәрбия бирү мәсьәләсен аерым контрольгә алуны таләп итте. Я обращаюсь к руководителям районов. Прошу обеспечить паритетное использование государственных языков в соответствии с законом о языках народов Республики Татарстан. Держать на личном контроле вопрос организации обучения и воспитания на родных языках, уделив особое внимание дошкольному образованию. Очрашуда күтәрелгән тагын бер мәсьәлә белем сыйфаты. Балалар теорияны белә, практикада шул ук физикадан мәсьәлә шиша алмый. Белем сыйфатына Анзор Музаев тукталды. В разных школах низкий результат. Төрле мәктәпләрдә төрле күрсәткеч булу ул директор гаебе түгел, эштән алып мәсьәләне хәл итеп булмый. Күрсәткечләрне арттыру өчен эшләргә кирәк. 175нче гимназиядә булган хәл психология, педагогия үзәкләренең эшчәнлеген күчәйтү кирәклегендә күрсәтә. Психологларга мөрәҗәгать итүчеләр арткан. Яңа уку елыннан һәр мәктәптә тәрбия программасы кертелергә тиеш. Балалар күп булган 280 мәктәптә сак хезмәте куелачак. Моның өчен республика бюджетыннан ярты миллиард сум акча бүленә. Тагын 1100 мәктәпне тәэмин итү мәсьәләсе карала. Приняли решение по первой и второй группе выделение финансирования на физическую охрану. Это достаточно большая цифра. В план бюджета мы ее вкладываем.
457 миллионов рублей. Тоғын бір-бірші балалар қотнашындағы юл транспорт халакетлері бұйылның 7 айында оларда 11 баланың ғымыр өзілген 300 имгені. Во многом это связано с явным недостаточным изучением в школе правил. Юл кагыйдалары мәктәптә тиешенчә укытылмый, сәгатьләр санын арттыру яки аерым фән итеп кертергә тәкъдим итәм. Сертификат алучыларга ташлама бирергә кирәк. Профессионал кадрлар әзірлеу мәсьәләсе дә актуаль кала. 43 ресурс үзәк эшли, 6000 студент дөнья стандартлары буенча имтихан узган, әмма аерым бер уку йортларында проблема кала. В случае не посещения обучающимися занятий или систематических их пропуска по неуважительным причинам. Вообще бардак, это вообще непозволительно. Это обман, приписки за непринятие мер по осуществлению должного контроля за посещаемостью. Вот 7 руководителей привлечены к дисциплинарной ответственности, 3 руководителя уволены. Көндәшлеккә сәләтле буын үстерү өчен шартлар тудырыла, әмма алар дөрес кулланылырга тиеш ди президент. Ярты елда мәктәпләрдә 12000 ноутбук яңартылачак. Хәзер республиканың 90 мәктәбе белем бирү буенча иң югары рейтингта, калганнарына үрнәк алу өчен җирлек бар. Актаныш районыннан Гөлнар Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.